Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры, дин әһле, мугаллим, устаз Ильяс Җиһаншин. Ильяс хәзрәт, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат. Ильяс хәзрәт, мөмкин булса, мин сезнең тормыш юлын 2 яссылыкта карар идем. Аның беренчесе күп кенә совет кешеләренә хас биография, ягъни мәктәп еллары, аннан инде техникум я булмаса училище, армия сафларында хезмәт итү, һәм дә килеп заводта эшчәнлек. Инде икенче яссылык ул да булса сезнең дингә килү һәм бүгенге көнгә кадәр менә мәдрәсә белән бәйле тормышыгыз, эшчәнлегегез. Менә мөмкин булса шушы беренче яссылык дингә килгәнче совет чорында тәрбияләнгән чорны бер никадәр тасвирлап китсәк иде. Ничек булды ул сезнең өчен? Ничек күңелегездә калды ул? Әлбәттә, беренчедән инде Данил кардашым әйтәсем килә, газиз әтияниләремә рәхмәт. Алар менә бу дөньяга китергә сәбәпче булган өчен. Инде мин үзем туым белән Татарстанның шул тау ягы районнарыннан булган, үз вакытында ул Апас районына керәдер, хәзер Тәтеш районына керә, Алла бирде, авылында 1964 елда дөньяга килгәнмен. Алхамдулиллах, менә үзебезнең авылыбызда шулай ук инде дөньяга килгәчтен шул авыл белән бәйләнеш бит инде яшәеш. Анда инде шушы мәктәп яшенә җиткәчтен инде 1972 елда башлангыч мәктәпкә укырга кергәнмен. Шуннан соң инде безнең әле мәктәп үзебездә башлангыч мәктәп кенә булу сәбәпле 3 сыйныф тамамлаганнан соң инде без күрше авылга Янбакты дигән авыл бар, урыс авыл инде. Анда инде урыс телле мәктәптә 3 ел укыганнан соң яна үзебезнең авылыбызда безнең инде 2 катлы шундый бик зур мөхәббәт яңа мәктәп төзелде. Анда инде 1980 елга хәтлек 8-нче сыйныфны тамамлаган чанда гыйлем алдым. Һәм инде әле 16 яшьтә тулмаган килеш инде мин авылдан чыгып китәргә, укырга, ягъни гыйлем үстәргә дигән ният белән чыгып киттек. Ул да булса, башта хыялым бар, әлбәттә, рәссам булырга. Ул бала чага рәсемне дә ясыйдырым шулай. Аннан соң инде башка шундый хыяллар булса да, без инде авыл балалары буларак, ул әлбәттә без күбрәк кая җиргә якынрак. Чөнки минем газиз әнием дә ул инде чөгендер игү белән гомер бакый хезмәт кылса, әтием инде гомер бакый ул комбайнда эшләде. Менә шуннан соң инде Тәтешнең авыл хуҗалыгы техникумына барып кердем. Анда 4 ел буе гыйлем үстәгәннән соң инде 1984 елны шуннан соң әле мине агроном итеп эшкә дә җибәрделәр юллама белән Азнакай районына. Анда күпмедер эшләгәннән соң инде хәрби хезмәткә, менә ул бурычны үтәү һәрберебезнең өстендә. Аннан соң инде хезмәттән кайткачтын, инде барыбер шул авыл белән бәйләү булгачтын хыялны дәвам итәргә дигән шул авыл хуҗалыгы институтына керү нияте дә бар иде. Инде без теге әти-әнинең сыртына салынып яшәргә өйрәнгән кешеләр булмаган сәбәпле инде хезмәт кылырга да кирәк дигән ният белән мин инде үземнең әле анда шулай ук бер училищене дә укып, әле фризер һөнәрендә үзләштереп, аннары соң инде Ульянга, ул вакытта Ульян ниндидер бер шундый үзәк иде, анда килеп урнашкан. Килеп урнашкачтан анда тизрәк фатирда бирәләр, башкасы да дигәндәй. Мин инде шунда 1987 елны барып урнашканнан соң инде шул ук вакытта параллель рәвештә шул ук авыл хуҗалыгы институтында читтән торып уку инде ул шулай көчтә калды, аны уңышлы гына тамамларга насыйп булды, алхамдулилlah. Аннары соң инде шул тормыш Ульян шәһәрендә дәвам итә. Менә бу дингә килгәнче дигән тормышка мин инде бераз гына үзенчәлек, ягъни менә мин Ульян шәһәрендә яшәгәндә 5 ел гомеремне фида кылганмын икән, анда шушы милли яктан,
шул ук вакытта дини якка ниндидер бер камилләшү шунда булды дисәм дә хата булмас. Ягъни дингә кирип китүдә менә сезнең шушы Ульян өлкәсендә булган тормышыгыз тәэсир иттеме? Ялгышмасам инде бу чорлар бит үзгәреш вакытлары, теге үзгәртеп кору вакытлары, диннең ирекле агымга чыккан вакытлары. Бәлки чор да тәэсир иттеме? Ниндидер этәргеч нәрсә дә бу? Әлбәттә, безнең инде тәкълиди, ягъни бездә калыпта бала чактан ук әби бабайдан килгән. Инде мин менә шуны да әйтеп өстәп кенә китәсем килә, чөнки мин бабайларның назын күргән кеше түгел, чөнки ике бабам да минем сугышта халак булган. Инде әбиләрем икесе дә намаз әһелләре иде. Алар һәр вакытта намазлы булгачтын, без алар янында үскәндә, безнең ул тәэсир алардан калган. Ул дугаларында, башкаларында. Гомумән инде без кичкенәдән ул безнең калбыбызда, күңелебездә сакланган хәлдә. Монда килгәчтен инде менә бу Ульян шәһәренә килгәч, анда менә бер мисал, гади мисалны гына китерәсем килә. Ул бер гади арифметика дип әйтсәм дә хата булмас. Мин тора торган торак җирендә, анда 9 этажлы торак. Аның 2 катында административ, ягъни анда вахтерлар, комендантлар һәм башкалар яшәсә, 7 катында анда һәр катында 22 кешене генә исәпләсәк тә 154 кеше килеп чыга. Менә бер вакытны шундый санга тап булдым, 36 татар кешесе шунда яши. Алар инде союз вакыты бит, инде төрле төбәкләрдән килгән безнең милләттәшләр, инде монда нәрсәсе бик борчуга китерде, ул да булса 30-40 яшенә җиткән, аларның гаиләләре юк. Алар буйдак. Берсе тегенде юл белән шөгыльләнә, булсы дигәндәй. Менә шуларны күргәннән соң бары беренчеләрдән нәрсә күңелгә килде. Минем күрше подъездда шулай ук торадыр, безнең инде якташыбыз, әлдә без аның белән бергә хезмәт итәбез, Зөлфәт дигән дустым, үзе чыгышы белән Апас районында, Уш авылыннан. Без менә шунда бер яшьлек клубын оештырып, яшьләрне берләштереп булмасмы дип. Анда безнең аңлаучылар булды. Ул чакта иркенлек булгач, менә сез әйтеп киттегез, үзгәреш башланган чорлар безгә инде каршы килмәделәр. Завод вәкилләре дә, шундагы комендантлар да, тәрбиячеләр дә, алар әйтә, рәхим итегез, аракы гына эчеп йөрмәсеннәр, сугышып кына йөрмәсеннәр дип. Беренчеләрдән инде әлбәттә без гармон белән ниндидер татар моңларын ишетер өчен анда янәшәдә генә безнең медицина училищесының анда торагы бар, яндан кызлар да киләләр, шул ук җегетләр дә. Менә шулай башланып китте. Менә шул инде беренче ел инде без шушы яшьлек клубын оештырганнан, әләнең бүгенге көндә дә аларның теге ниләре, низам, уставлары саклана әле бездә. Аннары соң инде шул ук елны, без 2нче елны, 1988 елны беренче Сабан туй, Яңа шәһәрдә Сабан туй оештырылды. Менә шул ук татар яшьләре белән берлектә. Аннары соң инде Габдулла Тукайга багышланган, Муса Җәлилгә багышланган, Казанга сәфәрләребез, Болгарга сәфәрләребез белән шушлай киткәннән соң инде менә әйтергә кирәк, 89 елны инде ул беренче дини без бер бәйрәм оештырдык. Ягъни ниндидер бер яшьләр хәрәкәтеннән башланып киткән. Алар менә анда килгәннәр инде яшьләр бөтенесе. Беренче тапкыр анда мин менә Фатиха сүрәсен укыганда, алар карап торалар. Монда нинди үзгәреш, нинди нәрсә, нинди муллалар монда аларга. Менә шунда дини сораулар белән, менә шул үрелеп киткәннән соң инде безгә безнең Рамазан дигән җәмгыятьне без оештыра алдык. Ул чакта ничектер безгә ышанып карыйлар иде. Менә бер мисалны гына әйтәсе килә, ул 89 елны беренче гаитне оештырдык. Гаитне оештырганда монда ничек игълан бирергә? Ул бит инде заводта, анда бит бик күп халык эшли. Анда берничә заводны берләштергән, Авиастар, берләшмәсе. Алар инде безне радиога рөхсәт бирделәр. Мин радиодан татар телендә Корбан гаете белән тәбрикләп вагаз сөйләгәч. Менә хәзер бит андый нәрсәләргә бик икенче карыйлар. Аннары соң инде анда милли хәрәкәт үзенекен итте. Ульянда шул ук шишмә тапшыру оештырылып киткән булса, Өмет газетасы, Туган тел җәмгыяте, алар шул ук Сембер җыры, аларында башларында әйтик, мәсәлән, бер
икесен бер җанын әле үзем мин алып барган идем әле ул тапшырган. Бу инде әйтергә кирәк, сез сөйләгән чорлар, еллар ул инде милләтнең, диннең яңа сулыш алган, яңа адымнар белән менә җәмгыятькә кирип киткән чоры. Әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә Ильяс хәзрәт, диннең бүген безнең тормышта әһәмияте, аның роле көннән-көн ул менә арта бара, һәм моның белән беркем дә инде бәхәсләшә алмый. Һәм шунысы үзенчәлекле күпчелек менә бу дини эшчәнлекнең башлангычында зур-зур проектларда хөкүмәт җитәкчеләре үзләре алгысызлыкта торалар. Менә бу нәрсә бу? Хакимиятнең дингә булай мондый мөнәсәбәте дип әйтик, ул бүгенге көндә халыкларны бергә туплауда башка юлның булмавы, башка идеологияның булмавы турында сөйлиме? Менә монда шуны ассызыклыйсы килә. Без бит инде совет чоры балалары. Без идеологияны уздык. Әйе, кысуында күрдек. Әйе, ниндидер бер киринке вакытларында күрдек. Таләпләрне дә күрдек. Әлбәттә, ул пионер булсын, комсомол булсын, партия, алар үзенең рамкасында тоттылар. Аларның шиге булмады. Ничектер менә ул бит узакка китә алмады. Ул бит ниндидер җитәкчегә карап кына, аның белән генә яшәп булмый. Дин мәсьәләсендә килгәндә, ул һәрбер кешенең ул Аллаһ белән бәйләнеше булганда гына, ул Аллаһтан курку булганда гына, ул итагать итә ул газиз әнисенә дә, әтисенә дә, туганнарына да, ул үзенең күршеләренә дә, һәм башка, чөнки Аллаһ бу өлкәдә әгәр дә игътибар итсәк, менә дәүләтнең ахыргы елларда бу мәсьәләгә игътибар итүләре ул Аллаһка шөкер, үсеш ул. Менә безнең дәүләткә килгәндә мин инде бик рәхмәт итәсе килә. Ул диния назараты белән эшләү, мәдрәсәләр белән эшләү, алдан дин әһелләре үзләренә кайдыр китә торган булса, хәзер инде ул бергәлектә. Менә монда системалы эшләү. Менә безнең бигрәк тә мин әйтәсе килә, мәдрәсә өлкәсе белән бәйле булгач, безнең инде үз вакытында ничә мәдрәсә булса, һәрбер мәдрәсә үзенең программасы белән укыту булса, бүгенге көндә әлхәмдүлилләh, Татарстан диния назараты тарафыннан ул тәсдикланган стандарт белән эшләнгән уку йорты. Бездә хәзер менә шул дәүләтнең ярдәме белән дип әйтсәм дә хата булмас, башлангыч баскыч булса, урта һәм югары, инде безнең Болгар академиясе белән тамамлана икән, ул бит инде бүтән мөмкинчелекләрне биргән. Монда нәрсәне әйтәсе килә? Монда диннең әһәмиятле булуын күрсәтә, кешегә кирәклеген. Әгәр дә без динсез булабыз икән, без һәр вакытта читтә калабыз. Коръән Кәрим ул мөселманнар өчен иң изге китап санала, шулай бит. Мәгълүм ки, ул Аллаһ тарафыннан фәрештәләр аркылы Мөхәммәд пәйгамбәргә 200 елдан артык дәвамында иңдерелгән һәм Аллаһның кешелек дөньясына җибәрелгән соңгы иң хак, иң дөрес васияте. Әгәр дә шулай икән, бүгенге көндә менә бу мөселман өммәте дөнья масштабында караганда, ни өчен ул беренче позициягә дип әйтик, беренче урынга әле чыга алмый? Менә бу мәсьәләдә сезгә шуны әйтәсе килә, әлбәттә, Аллаһ каршында иң хакыйкый дин ислам дине. Ислам дине, менә практикующий мусульманнар дип сез ишеткәнегез барды. Мусульманнар санын алган вакытыбызда без динне тотучылар турында сөйлибез. Дингә мөхәббәт булган турында сөйлибез. Дин белән яшәүчеләр, дини рәвештә булучылар турында. Дөнья күләм алганда без күбрәк дип мин саныйм. Әлбәттә, безнең православие башка. Алар сан буенча күпчелектер. Әмма ләкин монда динне тоту, дин белән яшәү, яшәеш рәвеше белән бәйләгәндә, мин әйтәрем, дустым, монда без күбрәк диде. Менә бу дөньяда, Ильяс хәзрәт, бер гөнаһсыз сабыйлар үлеп китә, Менә дәваланмас ширләр белән интегәләр. Менә шушы хәлләр белән турыдан-туры күрешкән кешеләр бигрәк тә Аллаһ Тәгалә булса, ул бер гөнаһсыз сабыйларга мондый авырлыкларны, мондый афәтләрне бирмәс иде дигән сүзләрне дә ишетергә туры килә.
Менә сез бу фикерләргә, бу сүзләргә нәрсә дип җавап бирер идегез? Әлбәттә, менә бу дөнья белән генә түгел шикләнергә. Адам баласының ахиреткә ышануы кирәк. Әгәр дә без ахиреткә ышанмыйбыз икән, без һәр вакытта шушындый бер шикләнүдә калабыз. Әйе, кызганыч, яшь сабый балаларыбыз бакыйлыкка күчә. Әмма ләкин алар җәннәт әһле булып, алар гөнаһсыз. Әйе, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бәлки шулайдыр. Инде менә сез әйткәндә, инвалид балалар туа. Бу да булса, әти-әнигә сынау. Әти-әнигә бик сынау. Без ул сынауларны күрәбез. Аллаһ Тәгалә һәрбер нине сабырлыкка кора. Онарга карап диннән китәргә, я булмаса, менә алай икән дип, без бит берәр садака бирсәк тә, ниндидер изгелек эшләсәк тә, аның артыннан шуны көтәбез. Ул шундук булсын иде. Юк, тормыш иткәндә ул гыйбрәтләрне соңыннан аңлый башлыйсың. Адам баласына бирә, бүтән менә без һәр вакытта сынауны алганда, уйлыйбыз, менә бу пандемиялар, төрле авырулар килә. Аларга карап шикләнергә түгел. Менә сугыш. Сугышны да бит ул адам баласын дан килеп чыга. Сәбәпче итеп аларны куя. Шулай бит инде. Менә безгә Аллаһ Тәгалә әгәр дә ул сугышны яратмый. Сугышны яратмагач, әгәр дә сугышны оештырган, я булмаса гунах эшләгән кешене бөтенесен үтерергә кушкан булса Аллаһ Тәгалә, җир йөзендә берәү дә калмаган булыр. Чөнки адам баласы бар дөньяга ниндидер гунах эшләргә килгән. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә, кыямәткә хәл без тәүбә итәргә, һәм шу тәүбәсе белән аның каршына барганда инде чистарны пакланып барырга кирәк. Менә еш кына менә журналистлар да бирә инде геройларын ачканда үзләренең интервью алган кешеләренә булай сөйләшкәндә дә, дуслар арасында да ишетергә туры килә. Син Аллаһка ышанасыңмы дип сорыйлар. Дингә ышанасыңмы, Аллаһка ышанасыңмы? Нәрсә соң ул ышану менә? Ул аны ничек аңлатырга? Гомумән менә ул мәсьәләләр белән без еш очрыйбыз. Кайвакытны кеше намаз укый башлый. Әйе, намаз укый башлый да, менә мин исламга килдем ди. Мәйтәм, син татар җегетемсең? Татар. Әтиең татар, әниең татар. Бабам татар. Мәйтәм, син кая башка диндә булдыңмы? Юк ди. Мәйтәм, бу нинди исламга килү дигән сүз. Без гомумән һәр кайсыбыз инде безнең җиде буын, безнең күбрәк тә дине бездә булган икән. Хәтта мин сезгә бер мисал китерәм, урамда исереп яткан бер исереккә килсәң, син мусульманмы дисәң, ул сиңа мусульман диячәк. Аның ул гынаһлы икәнен үзе дә аңлый торган була. Шуның өчен ул гомумән ул сорауны бирү мин дөрес түгел дип тә саныйм. Һәр бер кеше ышана, әйе, дингә. Инде нәрсә генә дисәк тә, менә ул сорауны бирүчеләр була. Безнең мусульман булып без яшибез икән, ниндидер изгелек эшлибез икән, әйе, Аллаһның каршысында без аның өчен әҗер ала торган булабыз, савап ала торган булабыз. Инде барыбер бер нәрсәгә басым ясыйсы килә, кешенең эченә бер кайчанда керә алмыйбыз. Аны фақат Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Ул теге каядыр барганда, мин ышанмыйм, мин динсез дигән кеше дә, ул ниндидер бер нәрсәгә килеп эләксә, коты өчеп, шундук Аллаһ Субхана ва Тааляны сагына башлый. Менә сез самолетта очканыгыз бардыр. Самолетка утырганда, анда нинди генә кеше булмасын, Аллаһка тапшырыйм ди ул. Әйе. Менә шуның өчен бу мәсьәләдә мин әйтер идем, кеше һәр вакытта шәхси үзенең Аллаһ белән бәйләнешен ул бер кайчанда онытырга тиеш түгел дип әйтәсем килә. Сез инде аны хәтерлисез, Ильяс хәзрәт, менә совет чорында, атеизм чорында дингә бәя биргәндә, аны тасвирлаганда, бигрәк тә фәнни хезмәтләрдә шундый җөмлә бар иде: религия это опиум для народа. Ягъни дин ул халык өчен афион, наркотик афион, шулай бит инде. Ягъни монда афионның, наркотикның шундый тәэсире бар, кеше аңа ияләнеп, ул аны үлемгә кадәр китерә, бәйлелектән.
Мин монда тигезләү билгесе куярга теләмим. Бу чагыштыру өчен генә. Наркотик, аны медицинада да кулланалар, афионны. Ул кешегә вакытлыча ниндер җиңеллек тә бирә. Бер карасаң бит дин кешегә шулай ук бит җиңеллек китерә торган әйбер. Дин мәсьәләсенә килгәндә кешене тынычландыра торган ул дин. Менә динне кай вакытны кеше намаз укый башласа, дингә тагында тартылганнан соң, ул ниндидер бер крайнистан крайниска сикерә башлый ул. Үзенә хаманда ачыш эшләмәкче булып, эзләнүләр, ул каяндыр ниндидер башка әйберләрне табып, башкаларга авырлык китерә торган. Шуның өчен менә бездә мәзһәби мәсьәләне алганда да, аның бер кайчанда рамкасыннан чыгарга кирәк түгел. Сиңа 5 вакыт намаз бирелгән икән, син аны укы. Ул яшәеш рәвешендә булганда, синең вакытында, менә син вакытың белән башка вакытларны кирәкмәгән эшләргә түгел, синең үз вакытың намазга бәйләнгән икән. Син намаз ул бик күп вакытны алмый. Сине тынычландыра да. Син кайдыр кызып киттең, әрләштең, талаштың, ниндидер проблемалар килеп чыкты икән, син шул намаздан соң үзгәреп чыгасың. Менә без һәрбер эшебезне башлаганда бисмилла әйтеп башладык икән, без бит Аллага тапшырырга тиеш име. Каяндыр изләргә. Ул тагын да шуны да әйтәсе килә. Кеше эзләнә, хәтта ул намазын оныта башлый, монда үзенекен дәлилли башлый. Бу уңайдан бер әйтем искә төште, русларда әйтем, инде ул шундый җөмлә бар: "Застав дурака Богу молиться, он его прошибет". Ягъни артыгын бераз әйтик, без әле бүлгәләнә, күбрәген өмет итә. Ягъни кирәкмәгәнне эшләп зыян салу. Кай вакытта кайберәүләр ничектер бер шиктән тыш фанатизмга бирелүчеләр бар. Менә бу нәрсәдән килә һәм бу каягы белән куркыныч. Кызганычка каршы безнең әле җәмгыять аны аңлап бетерми. Әгәр дә кеше менә шул әйткәнемчә дингә якынайганнан соң, мәчеткә йөри башлаганнан соң, ул башка бер ише шул ук интернет челтәрләреннән ул ниндидер яңалыклар алып, ул безгә, безнең җирдә хас булмаган юнәлешләрне монда кертергә теләү белән, юк кына бер ише дәлилләр белән безгә аяк чалып күрсәтәсе килә икән, ул әлбәттә җәмгыятьтә авырлык. Менә бер гади мисал. Намаз вакыты кирде икән, бер вакытны шундый вакыйга, берәү остановкада, то есть тукталышта, яңгыр ява монда. Халык тулган монда, басып тора яңгырдан дитеп инде. Бер заман берәү нитте дә кажанкысын җәйде дә шунда намаз укырга тотынды. Ул исламны, әйбәттә ул исламдагы кеше, без аны яратырга, хөрмәт итәргә тиеш. Ул намаз укый торганның үзенең урыны бар, вакыты бар. Менә ул яңгыр икән, ни икән кешегә. Синең намаз вакытың кирде икән, синең нинди генә ни булса да өстеңнән төшер өчен сине безгә утырып укысаң да, басып укысаң да үзеңнең өстеңнән төшерергә була. Аны кешене ниндидер провоцировать итәр өчен тискәре якны, я булмаса динне кире яктан күрсәтү нияте белән түгел. Һәрбер нәрсәне үзеңнең кыясыңа кай вакытны нигезләнергә кирәк. Монда ярый икән, монда ярамый икән, монда уңайрак. Ул беркемдә, без менә аэропортта булсын, вокзалда булсын, кайдыр килдең, анда намазны укыдың, сиңа беркем, бигрәк тә сакалың булса, нең булсан, икенчедән кеше хөрмәт белән карап калырга тиеш. Инде икенче яктан да шуны әйтәсе килә, әгәр дә кеше үзен дәлилләр өчен менә дөресрәк алып барым дигәндә, гыйлем кирәклеге. Гыйлем җитмәү белән дә безнең бу хаталарыбыз китә торган була. Бигрәк тә менә без Рәсәй күләмендә яшәгәндә, башка милләт белән, башка дин әһелләре белән яшәгәндә, без һәр вакытта менә үлчәргә тиеш. Гыйлем дигәндән Ильяс хәзрәт кабат шул 90-нчы еллар башын искә төшерсәк, инде теге дингә ирек биргәннән соң, шикләр ачылганнан соң, безнең шактый гына шәкертләребез чит илләргә китеп, гарәп илләренә, төрки илләренә китеп, андагы мәдрәсәләрдә белем алып кайттылар. Шулай бит. Һәм андагы менә идеология, андагы безгә хас булмаган ниндидер агымнар ияреп кайтты алар белән. Һәм әлбәттә инде алар монда биредә өлкән буын дин әһелләре белән инде каршылыкларга кирделәр.
хәтта күңелсез вакыйгаларга кадәр без барып җиттек. Әгәр дә без тарихны карасак, шулай бит. Валиулла хәзрәт Якубны искә алсак, мөфти хәзрәтнең машинасын шартлатуны искә алсак, әйме. Менә сез ул чорда бит инде үзебезнең Казанда мәдрәсәдә белем алган, гыйлем алган кеше. Менә бу вакыйгалар сезнең күзлектән ничек кичерелде һәм вакыт узу белән сез аларга анализ ясап карадыгызмы? Бүген менә бу каршылык әле җәмгыятьтә бармы, юкмы хәзер? Әлбәттә, менә ул чорларның дәлиле буларак, мин үзем дә шунда булган кешеләрнең берсе буларак күргән, ишеткән, хәтта шәкертләрне җибәргәндә дә мин күргән кеше. Менә 90-нчы еллар мөмкинчелек бирелде. Ул чакта дәүләт ягыннан да ниндидер кисәтүләр юк иде. Халык тарафыннан да. Беренчеләрдән булып, шушы иркенлекне файдаланыр өчен газиз әтияниләр, әби бабайлар балаларны чит илгә җибәрү. Ягъни ул чакта ике мөмкинчелек бар иде. Беренчесе чит илгә җибәрү булса, икенчесе биредә укыту. Аның күбесе беренчесен сайладылар. Чөнки менә 70 елдан артык йозакта булгач, аларны җибәрергә дигәннән соң менә 92-нче елны мин беренче тапкыр киткән шәкертләрне хәтерлим әле. Мәдрәсәдән киттеләр. Безнең үзебезнең дә максат шулай иде. Чит илгә китеп, гыйлем өстәп кайтырга дигәндәй, менә иң күбесе Саудиягә киттеләр, Төркиягә киттеләр, һәм шул ук вакытта Мисырга киттеләр. Менә анда 14-15 яшьлек балаларны җибәрделәр. Ул балалар киткәндә кая барганнарын белмиләр алар. Андагы мөхитне, андагы тәртипне, андагы традицияларны, алар телне белми. Иң мөһиме шул иде, аларны тизрәк анда озату иде. Кызганычка каршы аларның бер эшләре кире кайтырга булды һәм калды. Икенче юлны әле булсына кайтабыз без хәзер. Икенчесе безнең инде үзебезнең җирлектә, Рәсәй җирлегендә мәдрәсәләр оештыра башлаганда, ул вакытта гарәп илләреннән, төрле илләрдән килеп монда мәдрәсәләр оештырдылар. Безнең мәдрәсәгә дә килделәр. Гарәпләр, без беренче тере гарәпләрне күргәндә мукыйбан китеп, бу бит гарәп, аның теле дә гарәп. Ул бит әле менә каралы, дип инде шулай сокланулар иде. Кызганычка каршы анда башка идеология. Аларның төрле тәртиптә укытулары безнең җирлеккә туры килми. Менә 90-нчы елларның урталарында шул чит илдә укып кайтучылар һәм шул ук вакытта безнең инде үзебезнең җирлектә булган шәкертләрне күрә, мәдрәсәләрне күрә башлагачтан бик күп уйланулар. Менә шул чит илдән укып кайткан бер шәкерт мәдрәсәгә килде. Бер мисалны гына китерәм. Гыйлеме дә бар. 1 ел ярым укыды. Хәзер мәдрәсәгә бер абзый килде. Ул әйтә, миңа бер шәкерт бирегез әле, Куръан укырга. Мәйтәм, менә монда бер шәкерт бар, Куръан укып кайта әле дип җибәрдем. Китте. Күпмедер вакыт үтмәде, теге жүгереп кайтты. Мин инде монарга игътибар да итмәдем. Икенче көнне килде шул абзый да аты жолы белән безне сүгә башлады. Мин инде, абзый, туктагыз әле, бу мәчет, мәдрәсә, монда алай сүгенергә ярамый дип моны тынычландырып, мәйтәм, аңлатыгыз. Мин дә 55 яшемә җитеп ди, хәрби кеше беренче тапкыр әниемнең үлү сәбәпле ди Куръан мәҗлесе оештырдым иде. Беренче тапкыр ди базардан барып хәләл ит алдым иде. Беренче тапкыр 20 ел сөйләшмәгән апамны кунакка чакырдым ди дуслашыр өчен. Шул ук вакытта беренче тапкыр мулланың сүзен ишетәсем килгән иде. Аллаһның Куръан аятларын тыңлыйсым килгән иде. Нәрсә булды дим? Ул килде дә, бу нинди мәҗлес? Мин әйттем ди, бу әниемнең җидесе. Монда бер нинди җидесе юк, тегесе юк диде, чыгып китте ди. Ул бит минем өстәлемә төкереп чыкты ди. Менә шуннан соң без уйлана башладык. Без бит хаталанабыз. Менә җибәрдек шәкертнең шул беренче тәсирләрне мин алганнан соң без бик күп уйландык. Артыбызга борылып карый башладык. Менә шул 90-нчы елларда кайткан шәкертләрнең әти белән әнинең уртасында уртак тел таба алмадылар.
Олы яшьтәгеләр белән кече яшьтәгеләр, дәүләт җитәкчеләре белән гади кешеләр арасында уртак тел булмады. Китте капма каршы. Шул ук үзебездә оештырылган мәдрәсәләрдә дә төрле юнәлештә китте. Артка әйләнеп карасаң, инкылапка хәллек булган безнең Мөхәммәдия мәдрәсәләре, Хөсәйния мәдрәсәләре, Галия мәдрәсәләре. Шул ук вакытта менә безнең үзебезнең мәдрәсә урнашкан, шул аның каршында Якубия мәдрәсәләре. Карап китсәң бик күп, Кышкар мәдрәсәләр, Ташкент бик күп мәшкәрә. Аларның программалары белән кызыксына башлады. Кемнәр? Шул ук Шиһабеддин Мәрҗәнине алыйкмы? Шул ук вакытта Каюм Насыйриларны алыйкмы? Ризаетдин бин Фахретдиннарны кемнәрне генә алсак та, алар бит менә шушы җирлеккә кирәкле дәрәҗәдәге гыйлемне биргәннәр. Менә шулар без үзебезнеке кирәк икән. Хәтта менә шул 90-нчы елларның урталарында традиционный ислам дигән сүзне куллана башладык. Ул бит аптыраганнан безнең ата-бабаларыбыз. Ата-бабаларыбыз бер кайчанда шәригатьнең хөкеменнән, рамкасыннан чыкмадылар, чигеннән чыкмадылар. Алар инкылапка хәлек шулай матур алып бардылар. Инде гыйлемне күтәрер өчен, ягъни камилләштерер өчен, алар Мисырга да, башка илләргә дә барып кайталар иде. Ләкин дә менә башка галимнәрне алсак та, безме, алар һәр вакытта безнең җирлеккә туры килә торган гыйлемне бирә алдылар. Монда инде ул чорларда теге әйтәләр бит, күрше тавыгы һәр вакытта күркә булып күренә дип, бугай инде безнең өчен чит илләрдәге бөтен дини югары уку йортлары, мәдрәсәләр, алар безнең өчен иң югары мәкамәл уку йорты булып күренгәндер, күрәсең. Менә сезнең уку йорты турында искә алганда, сезнең шәкертләрегез арасында күп укып чыкканнар да, бүген укучы шәкертләр арасында да бик күп танылган шәхесләр бар. Һәм әйтер идем, хәтта менә ничектер дөньяуидан дини тормышка параллель рәвештә алып барган халык артистлары, атказанган артистлар, фән эшлеклеләре, сәхнә кешеләре, җитәкчеләр. Моны ничек аңлатырга? Менә Данил кардашым шуны әйтәсе килә. Һәр көнне ниндидер бер фикерне теге аны гамәлгә ашырып булмаса да, ул хыял булып калса да яшисең. Мәдрәсәгә килгәнче дә, килгәчтен дә менә җәлеп итү буенча кешене көчләп китерергә ярамый. Үзебезнең газиз балаларыбызны да без көчли башласаң, ниндидер таләп итә башласаң, аның кире ягын аласың. Кире реакция туа. Бәлки мәдрәсәләргә, мәчетләргә кешеләрне килгәчтен аларга уңай ягын күрсәтә белергә. Диннән куркырга кирәкмәгәнне. Менә үз вакытында бөтен интеллигенция мәдрәсәләрдән чыккан. Кемне генә алсак та без ул язучылар булсынмы, шул ук вакытта актерлар булсынмы, иҗат әһелләре, алар бөтенесе мәдрәсә гыйлеме белән алар күтәрелгәннәр. Менә монда шуларны китерергә без нәрсәгә әйтәбез, килгәчтен алар башта былай килсәләр, без инде шурашулар була, шәкертләр белән аралаштырабыз. Ул шәкерт, гади генә шәкерт кемгәдер аңлатырга түгел. Менә бездә укый торган язучылар булсынмы, шул ук актерлар, актер укып чыкканнан соң артист кеше, ул үз артыннан үзе белән эшләгән кешене җитәкләргә анага җиңелрәк. Ул мулла сөйләсә анага, ул карыйда, сөйләдең, эше бетте, тамам. Монда үз ише. Үз ише. Шул ук вакытта менә мин инде бер мисалны китерәм, теге филармония, филармониядән шулай ук бездә менә Марсел Вагизов укый инде. Кайчан алар зиратка килгәндә дин әһелләрен чакыралар, килеп укыйсың, дуга кыласың, вагаз сөйләсең. Хәзер әлхәмдүлиллаһ алар үзләре арасында үзләре шул Марсилны алып баралар, анда Кур'ан укыйлар, дуга кылалар. Менә шул ук мин инде әйтерим, бездә Харис Бәдретдинов бар инде, ул Камалиев, ул үз гомере буе шушы җитәкче булган, обком системасында эшләгән, мелиорация системасында. Ул күп вакытта хакимиятләр белән эшләгәндә дә ул аны карыйлар, алар белән эшләгән икән, алар якынрак була. Калам әһелләре дә шулай ук, шундый ук тәртиптә. Менә укып чыккан хәзрәтләребез әлбәттә төрле катламда. Безнең максат бөтенесе имам булсын дигән ният түгел. 100 кешене укытып,
100-сен имам итәргә була. Ягъни анага шофер правасы биргән кебек, биргәч син эшлә дигән тәртиптә. Юк. Ул булсын гади хезмәткәр, анда эшләгәндә дингә үзе тарта торган булсын, үзенең мисалы белән, гыйбрәте белән ул анда булсын. Андый. Шул ук вакытта менә 100 шәкерттән мугаллимлеккә нибары 1-2 кешене генә тартып чыгарырга була. Шулай. Менә бу мәсьәләләрне чөнки мугаллимлеккә күбрәк сабырлык кирәк. Аның белән бәйләнештә. Аннарысын карыйбыз. Беренче менә безнең инде мәдрәсәне тамамлаган алар инде имамнар да бар, араларында муфтилар да бар, хәзрәтләр дә, хәтта эшмәкәрләр дә, башка өлкәләрдә дә инде без менә шул киңрәк булсын дигән теләктә яшибез. Менә сезнең мәдрәсәнең тагын бер үзенчәлеге, ул да булса бөтен фәннәр сездә татар телендә укытыла һәм бөтен шәкертләрегез сезнең татар милләтеннән. Шулай бит? Мондый мисал хәтта Татарстандагы башка мәдрәсә һәм дини югары уку йортларында да юк. Аларда төрле милләтләр дә укый, рус телендә дә белем бирү бара. Сез моңа ничек ирештегез һәм моның максаты нидән гыйбарәт? Сезне дөресен әйткәндә менә татар милләте балаларын гына алуда сезне ниндидер бер милләтчелектә гаепләү күренешләрдә юкмы мондай? Нигә сез татарларны гына аласыз дигән? Менә бу сорауга да җавапны шулай бирәсе килә. Күп вакытта тел мәсьәләсендә бездә гел бәхәс. Тел мәсьәләсендә без дәүләтне гаеплибез. Тел мәсьәләсендә без җитәкчеләрне гаеплибез. Мәдрәсәдә 30 ел эшләгән дәврымда миңа берәү дә килеп, ник син татар телендә генә укытасың? Ник син алай итәсең, булай итәсең дигән бер кеше килеп әйткәне юк. Менә ничә муфти белән эшләгән дәвр бездә дә, читтән дә. Шул ук вакытта без бит инде Мәгариф министрлыгы тарафыннан алынган лицензия нигезендә укытабыз икән. Безнең документацияларда шул ук. Без бит бер кайчан да рамкадан шуны кабатлыйм инде. Шигеннән чыкканыбыз юк, алып барабыз. Инде татар баласы булуы нәрсәдән? Безгә ул Африкадан килсә дә, аның татар булуы бер нине куябыз, менә татарны өйрәтеп була татар теленә дигән максат. Урыс җегетләре дә, башка милләт җегетләре дә бездә укыдылар. Алар бер кәлимә татар телен белмәгәндә дә өйрәнеп, татар телендә рәхәтләнеп, вагазлар сөйләп, аралашып бара торган. Телне саклау 2 юнәлештә. 2 әйбердә. Беренчесе туган телне. Икенчесе ислам дине. Ул ислам диненә татарлар кирәкме? Татарга ислам дине кирәк. Әгәр дә менә шушы тәҗрибәне без инде аклыйсыбыз килде. Безнең мәдрәсәбездә татар теле буенча яхшы белгечләр, фән кандидатлары укыта. Аннарысын шул ук вакытта башка фәннәрне дә. Инде мин барыбер Татарстан дини назаратына аерым бер рәхмәт әйтәсе килә. Муфти хәзрәткә дә берничә ел элек игътибар итсәгез, бәхәс киткән иде, мәчетләрдә вагазны татар телендә генә укый. Мин аны үзебезнең дугаларыбыз кабул булды дип саныйм мен. Икенчесе шул ук вакытта менә әле күптән түгел генә безнең февраль аенда булды президиум утырышы, пленум. Шул пленумда да карар кабул ителде, мәдрәсәләрдә татар телендә укыту. Татар телендә укытканда без югалмыйбыз, сакланабыз. Менә үз вакытында Совет чорында Мирараб мәдрәсәсе. Мирараб мәдрәсәсендә анда Дагестанда, Чеченда бөтен милләтләр укыды. Нишләп торалар бөтенесе үзбәк телендә укыдылар? Беркем аларга каршы чыкмады. Менә телне саклау мәсьәләсендә шул. Инде тагын да әйтәсе килә, ничек дигәндә шәкерт белән 24 сәгать. Ул иртә белән 8дә килеп, я булмаса 2дә генә китсә, аның ул вакытта гына шәкерткә бу телне өйрәтеп булмый. Аны әйтик мәсәлән кичкә хәлек башка, алар вагазны да ятлыйлар. Шундый шәкертләре ул ятлый шигырьне. Шигырьне ятлый ул, үзе бер нәрсә аңламый ул.
Аннарысын күпмедер вакыт үткәндән соң шул шигырьдән сүзләрне таба ул да синонимларын эзли башлый. Бусы шулай микән, бусы шулай микән диде. Әйе, менә ул дәлилләрен дә китерәсем. Бигрәк тә менә мин Габдулла Тукай хәзрәтләренең шигырьләре, хәзер инде башка шагыйрьләрнең дә шигырьләре белән, минемчә, шигырь ятласа шәкерт, ул телне үзләштерә. Аннарысын максатыбыз безнең авыл халкы белән эшләү. Авыл халкына ниндидер шәкертне җибәреп урыс телендә сөйләтә башласаң, андагы олы яшьтәге булсын, урта алар аңлап бетерми аны. Шулай. Әйе. Менә вагазны да беренче сыйныфтан ул минбәргә баса, ул вагазны сөйли. Аны 3нче сыйныфтан бастырсаң, ул аны сөйләми, ул аны якында килми. Менә Илияс хәзрәт тел дигәннән Шиһабетдин Мәрҗәнинең әйткән сүзләре, диндә булмаса да 3 әйбер динне сакларга һәм тәртип салырга өлешен кертте дигән. Булар тел, гореф, гадәт һәм милли кием. Ярар, гореф, гадәтне без аны тотарбыз, аны сакларга була, өйрәнергә була. Милли киемне дә тегәрбез, киярбез. Менә телгә килгәндә бит шактый проблемалы бүген. Менә соңгы җан исәп кенә дә күрсәтте, безнең ана телем татар теле түгел диючеләр 1 миллионга арткан тагын татарлар арасында. Димәк, Шиһабетдин Мәрҗәни әйткән булса, тел динне сакларга тиеш дигән булса, бүгенге көндә хәзер без киресенчә дин телне сакларга тиеш дип барабыз түгелме? Менә моның белән килешмичән дә булмый. Менә дин әһелләре буларак, хәзер мәктәпләрдән барыбер кысырыклап чыгарылды татар теле дә. Әле үз вакытында карыйсың, ул бит инде факультатив. Әйе. Ул факультатив дигән әйбер ул кара әле монда кайчандыр татар теле укытылган булган икән дип сөйләр өчен генә. Без бит инде ул өйдәге тел белән, әгәр дә иҗатның, безнең тарихны белмәсә, һәм башка шушы телгә бәйләнгән юнәлештә тәрбияләнмәсә, без саклана алмыйбыз. Саклана алмыйбыз. Нәрсәдән генә әйтсәк тә, име кешене гади сөйләшүгә генә бәйләргә түгел. Безнең тарихыбызны да, телебезне, әдәбиятыбызны белмәсә, шәкерт ул киләчәктә халык алдында үзенең урынын таба алмаячак. Монда. Менә Шиһабетдин Мәрҗәни хәзрәтләренә кайтканда, ул иң беренчеләрдән булып татар булмыйчан кем булабыз дигән сүзне бит инде анага без бинаян кылабыз. Шулай бит. Менә кием мәсьәләсендә. Кием ул телгә шулай ук бәйле. Менә әлхәмдүлиллаһ, бүгенге көндә безнең дәүләт җитәкчеләре дә киемнәребезне кия башлады. Ул бит мөхәббәт. Мин татар икәнеңне бер кайчан да уялмыйм дигән сүз. Әйе, шул ук вакытта гореф гадәт. Без гореф гадәтләрне, чөнки Шиһабетдин Мәрҗәни нинди зур галим буларак, гореф гадәтләрне бер кайчан да инкар итмәде ул. Аның белән яшәргә куштымы? Менә телне тагын ничек саклыйбыз дигәндә, телне ул читтән генә түгел, үзебездә булыр өчен мәдрәсәләрнең менә бүгенге көндә мин барыбер иң зур мәйданчык булып мәдрәсәләр калыр дип. Ул атнага 1 сәгать кенә татар телен укыту дөрес түгел ул. Ул тарихында укытырга тиеш, башкасында һәм башка фәннәрнең дә татар телендә укытканда, шәкертләр кызыксыну бара. Беренче килгәндә шәкертләр аңламый торган шәкертләр бар. Ул менә шушлар арта керә, алар аны куып та тота, үзләрендә кызыксынуда, телләре дә ачыла торган була. Иншалла, менә без ул устазларыбызга һәр вакытта рәхмәтле аларның фикерләренә. Менә сез устаз дип әйттегез, быел бит инде Россия масштабында безнең мөгаллимнәр һәм устазлар елы. Һәм устаз дигәннән әле сезнең яңа гына табадан төшкән китабыгыз да хәзер әле устазлар изеннән барсак югалмабыз дип атала. Менә устазларның бүгенге көндә инде мәрхүмнәре бар, устазларның бүгенге көндә исәннәре бар. Аларның эшчәнлегенә без ничек бия бирә алабыз һәм алар безнең өчен кайсы яклары белән үрнәк булып торалар бүген? Устазлар, менә безнең инде мин бер нене генә әйтеп китәсем килә. Әле без яңа бистәгә күчкәч, 1998 елны беренчеләрдән булып мин шәкертләрне җитәкләп яңа бистәдәге татар зиратына алып бардым. Шунда алып баргачтан
Әлбәттә, мин Мәрҗани хәзрәтләренең кабре кайда икәнен беләйдем, Тукайныкын. Шунда баргач уйланулар. Менә остазлар дигәндә, ул бакыйлыкка күчкән остазларны онытмау. Минем үземнең дистәләгән остазларыбыз бакыйлыкка күчте. Теге зираттан курыкмау дигәнне дә әйтәм, әле Миркасим ага Усманов үз вакытында әйткән иде, ул зират шундый урын, ул да булса, дөнья белән ахиратның тоташкан урыны дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның шундый хадисе бар, зират ул буш урын түгел. Ул мөминнәр өчен ул җәннәтнең бер бакчасы булса, әгәр дә инде җәза ала торган кешегә ул җәһәннәмнең бер урыныдыр дип китерә, чукыры дип. Менә уйландыра торган дигәндә, шушы зиратка килгәч, барыбер инкылапка хәлек булган безнең мәчетләребездә, мәдрәсәләребездә гыйлем биргән остазларның каберләрен барлый башладык. 100-гә якын дисәм дә хата булмас. Без инде шундагы юл күрсәткеч формасында без инде китапчыкны да эшләгән идек. Кем кая күмелгән, анда инде айлар куйдык без ясатып инде табырга җиңелрәк булсын өчен. Аннары соң нәрсә әйтәсе килә? Шәкерт килгәннән соң, менә мин әйтәм, монда Кур'ан укыйбыз, дуга кылабыз. Менә бу кешене син кайткач үрәнәсең, изләнәсең, карыйсың. Инде менә бу Совет чорында булган Әхмәт Зәки хәзрәтләр булсын, Абдулхабир хәзрәтләр булсын, шул ук вакытта менә безнең Закария хәзрәт Минвалиев остазыбыз, Габдулха хәзрәт Саматовлар, Җәгъфар хәзрәт Мубаракшиннар, алар менә безнең остазларыбыз. Бигрәк тә менә ул дәрестә генә түгел, остазларны онытсак, без үзебезне онытабыз. Остазлардан өйрәнсәк, без алардан гыйбрәтләнәбез. Без әле тарикат әһелләрен, безнең менә ишаннар, без инде шушы эзләнүләр барганда, әлбәттә аларга да менә төрле укулар без оештырабыз. Хансабар укулары Ульян өлкәсендә булсын. Ул бит инде Хабибулла ишан, шундый көчле шәхес, бик меңләгән шәкертләр тәрбияләгән. Мөхәммәд Закир Чистави Камалов, ул искиткеч меңләгән шәкертләр тәрбияләгән. Зайнулла ишан Расулов һәм башкалар. Менә аларның шәкертләргә аларны өйрәтү нәрсәдән, алар дәвамчылардан булсыннар дигән без юлны күрсәтергә тырышабыз инде. Шәт иншалла шулай булсын. Амин. Теләктә калык. Ильяс хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә. Эштәлекле, әтрафлы әңгәмәгез өчен. Сезгә менә шушы изге юлларыгызда күңел тынычлыгы, тәнсихәте теләп калабыз. Бу очрашуыбыз безнең беренчесе һәм соңгысы булмасын. Амин. Аллаһ разый булсын сезгә. Рәхмәт.